эшкә кулы янса, Өстарган буддилер, күпеләргә күрергә өйрәнә фиксилер. бар аларның мәктәбе, ничек соң булмасын? Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксилер? Әйдәле сер булсын. Үткәргечләр. Тынычланыгыз. Дәресне башлыйбыз. Шауламагыз. Тынычлык. Ай, бигрәгезсе. Бүген мин сезгә ай. Нәрсә бу? Бу җир тетрәү. Ура, җир тетрәү. Гафу итегез, профессор. Мин җилләткечне кабызыр өчен розетка эзләйдем. Бигрәгезсе бүген. Ярый, хезмәттәш, эзләгез. Дәвам итәбез. Шулай итеп, бүген без ай. Юк, нәрсә инде бу? Бөтен лабораториядә бер буш розетка юк. Карагыз инде. Уй! Шнурны тартып чыгарыгыз да розетка бушар. Ярамый. Берәр кирәкле приборны сүндереп куйсам. Бу үткәргечләр арасында вольт үз аягын сындырыр. Борчылмагыз, Евгений Евгеньевич. Без буш розетканы табарбыз. Чыннан да, барыгыз, әлегә чәй ичеп килегез. Тынычланыгыз. Яхшы, профессор. Мин сезгә шиксез рәхмәтлемен. Фиксиләр үзләренең балалары өчен мәктәпләрне төрле урыннарда оештыра. Фабрикаларда, кибетләрдә, складларда, анда машиналар, приборлар бик күп. Кешеләрдән дә качып була. Безнең мәктәп җайлы урында урнашкан. Профессор Чудаков лабораториясендә. Дәресләр үткәрү өчен бу бик уңайлы урын. Чөнки монда көн сайын экспертиза ясатыр өчен төрле механизмнар, материаллар, уенчыклар, хәтта ризыклар да алып киләләр. Монда бик күп фәнни җайланмалар, эш кораллары бар. Иң мөһиме, монда безгә аның хуҗасыннан качасы юк. Чөнки Евгений Евгеньевич Чудаков минем күптәнге дустым. Ул фиксиләрне бик яратта. Аларга булыша, алар турында бер кемгә дә сөйләми. Нәрсәдән башлыйбыз? Иң элек үткәргечләрне сүтәбез. Анысын бик тиз эшләрбез. Монда килегез. Юк монда. Нолик, улыш. Ай, Ой, дәбергелем. ай, Тагын бер. тагыз мине буасыз бит. Бу үткәргечне тартырга кирәк. Туктагыз. Ай. Рәхмәт, Игорик. Тыдыш. Так, минем сызым буенча түйінні шишар өчен бу элмәкне бушайтырга кирәк. Аннан аның эченнән әнә теге үткәргечне үткәрергә кирәк. Менә хәзер теге башыннан сырысын тартып чыгарыгыз. Юк, теге башыннан. Бераз тартыгыз. Юк, тагын моннан бераз тартыгыз. Әйе, бергәләп. Карагыз, бу шнур бернигә дә ялганмаган. Димәк, ул кирәкми. Аны розеткадан тартып чыгарырга да була. Оп! Тыдыш! Берда, монда тагын бер үткәргеч артык. Мин тагын бер кирәкмәгән үткәргеч таптым. Дөресрәге, симка белән бергә таптык. Нолик, нигә кәефең төште? Бөтенесе дә миннән алда өлгерә. Син бу үткәргечне тикшердеңме? Монысынмы? Син! Нолик, син анда нәрсә, хәзинә таптыңмы әллә? Берәү түгел, 6 буш розетка. Хәзер инде Евгений Евгеньевич җилләткечне дә, чәйнекне дә, паяльникны да тоташтыра ала. Приборны электр челтәренә тоташтыру өчен 2 тимер чыбык кирәк. Токаларны яндырып бетермәсен өчен тимер чыбыклар бер-берсенә тиеп торырга тиеш түгел. Шуңа күрә чыбыкларны изоляциялиләр. Ягъни электр тогын үткәрми торган пластик белән каплыйлар. Игътибарлы булыгыз.
Шәрәләнгән тимер чыбыкларга кагылмагыз. Изоляция бозылган булса, я бөтенләй булмаса, сезне ток сугарга мөмкин. Ой, рәхмәт, дусларым. Зур рәхмәтләрем ясый сезгә. Ой, гафу итегез. Теләмәгән идем. Мин ул мин үземдә булам. Ярый, профессор. Барыгыз, без дәвам итәбез. Дәресебез нәрсә турында иде әле? Үткәргечләр турында. Дәресебез тәмамланды да. Тәнәфес! Мультипликацион фильм «Халкыбыз мирасы» студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр?